Soğuma kozan, güzel başkala. Her yana gün, ilk gün, ilde yıpta, duslak çevrem başlana. Tataristan, Sabantular ile Tukay Seyder, Celil vatanı. Yakta nurlar çizip balkap tırsan, ile bizne matur oltağı. Tataristan, Respublika minem, tanışlık hem duslak bakşası. Kozan, şallı, elmet başkalarım, oğlarım, yemili başası. Tataristan, nindi gurur isim, yangırıysın matur jır kıbıp. Dünya meydanında da nar yalap, мәңгі yaşar şavla, gır kilip. Hayırlı gün, aziz millettəşlər. Мен sizin barığızını da şın көңілден, Татарның мәркәзі болған Қазаннан, Бүтін Dünya Татар Конгрессы binasından сәлемлейм. Жәй айлары, шушы матур құяшлы күннәр безнең өчен сабан туйлар чоры. Ни кызганыч, соңгы вакытта бүтән дөньяга килгән сынаулар әлеге бәйрәмне уздыруны кичектерде. Ләкин халкыбыз көчле рухлы. Безнең күңелләрдә һәр вакыт сабан туй рухы яши. Шуңа күрә дә төрле илләрдә, төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез интернет шелтәре аркылы сабан туй кәефен саклап бәйрәм итә. Сау сәламәт булыйк. Киләчәктә гөрләп узган сабантуй майданнарында очрашырга насип булсын. Бәйрәм белән. Исәмесез кадерле дуслар, хөрмәтле милләттәшләр. Без Саха-Якутия Республикасында яшәүче татарлар һәм башкортлар Себер татарларына җылы катнаулар җибәрәбез. Сезне чын күңелдән Сабантуй бәйрәме белән котлыйбыз. Сезгә бәхет телибез, зур уңышлар, саламатлык, азын гомер, яхшы ял телеп калабыз. Бергә булыйк, бергә яшик, дус булып калыйк. Дорогие друзья, уважаемые земляки, мы, татары и башкиры, проживающие в республике Саха-Якутия, передаем вам горячий привет. От всей души поздравляем вас с проведением национального праздника Сабантуй в режиме онлайн. Сабантуй дарит людям радость, здоровье, изобилие. И пусть он будет своеобразным подарком празднования столетия образования Республики Татарстан. С праздником вас, друзья! Dostlar, tezdən күрешкенчеге хәтле, исән сау булыгыз. Kızlar hem malaylar zengin şaşık yarata. Bizden kızlar hem malaylar zengin
шәшек ярата. Дус ишләре арасыннан берсен сайлап ал әле. Дус ишләре арасыннан берсен сайлап ал әле. Тезленерге ипле булсан мәндәрәне сал әле. Тезленерге ипле булсан мәндәрәне сал әле. Яңғызлық үҙеккә үткәндә, яҙмышым алдымда теҙләнде. Юлдары сыуалған донъяла, мин һине бик оҙаҡ эҙләнем. Яңғыҙлыҡ әсере сағында, көн һайын йондоҙҙар күҙләнем. Мин һине
күңелләрне рәхәтләндерә торган, җанга җылы бирә торган Сабантуе узып бара. Сабантуй буыннарга дәрт, йөрәкләргә кыдрәт илә куәт, җаннарыбызга иминлек, тынычлык индерсен. Иҗребез имин, бала чагаларыбыз кардәш уру, туган тумача сау-сәламәт булсын, табыннар түгәрәк булсын. В этот праздничный день хочется сказать слова благодарности в адрес людей, принявших участие в нашем празднике, которые нас поддержали. Объявляем наш онлайн Сабантуй 2020 закрытым. Ждем вас на празднике в следующем году. Будем рады.